Исәнмесез укучылар. Алдагы онлайн дәресләребездә без сезнең белән күп буыннарны тапкырлаучыларга таркатуның берничә ысулын карап үттек. Уртак тапкырлаучыны җыя тышына чыгару, группалау ысулы һәм кыскача тапкырлау формулаларын куллану. Еш кына күп буыннарны тапкырлаучыларга таркату өчен берничә ысулны карарга кирәк була. Бүгенге онлайн дәресебездә без күп буыннарны берничә ысул белән тапкырлаучыларга таркатуга мисаллар карап үтербез. Беренче мисалны карыйк. Әлеге аңлатманы тапкырлаучыларга таркатабыз. Моның өчен уртак тапкырлаучыны җыя тышына чыгарабыз. Иң кечкенә дәрәҗә m куб, n куб. Җыя эчендә 144 m-ның 4-нче дәрәҗәсе, n-ның квадраты минус 81 кала. Әлеге аңлатма безнең квадратлар аермасына охшаган. Шул рәвешкә китерәбез. Димәк, 144 ул 12-ның квадраты, m-ның 4-нче дәрәҗәсе m-ның квадраты, n квадратта минус 81 ул 9-ның квадраты. Димәк, квадратлар аермасын кулланып таркатабыз. Алдагы мисалны тапкырлаучыларга таркату өчен шулай ук башта уртак тапкырлаучыны җыя тышына чыгарабыз. Һәр эш буында да эш тапкырлаучысы һәм y тапкырлаучысы бар. Иң кечкенә дәрәҗә ул безнең y. Җыя эчендә кала x-ның квадраты плюс 2xy плюс y квадрат. Әлеге аңлатма безгә сумманың квадраты формуласын хәтерләтә. Димәк, нәтиҗәдә эш y тапкырланган x плюс y-ның квадраты килеп чыга. Әлеге аңлатманы тапкырлаучыларга таркату өчен группалау ысулын кулланабыз. Моның өчен беренче һәм икенче буыннарны группалыйбыз, өченче һәм дүртенче буыннарны бер группага берләштерәбез. Һәр группада да уртак тапкырлаучыларны җыя тышына чыгарабыз. Беренче җыядә безнең уртак тапкырлаучы 2a, җыядә кала 5b минус 1. Икенче җыядә уртак тапкырлаучы b, җыядә кала 5b минус 1. Күренгәнчә, уртак тапкырлаучы 5b минус 1. Бу уртак тапкырлаучыны җыя тышына чыгарабыз. 5b минус 1. Җыядә 2a плюс b кала. Әлеге аңлатманы тапкырлаучыларга таркаттык. Әлеге мисалда икенче, өченче, дүртенче буыннар аерманың квадратлары формуласын хәтерләтә. Моның өчен әлеге икенче, өченче һәм дүртенче буыннарны группалыйк. Группалаганда минус тамгасы җыя тышына чыгарабыз. Димәк, җыя эчендәге һәрбер кушылучының тамгасы капма-каршыга үзгәрә. m квадрат минус 4m n плюс 4n квадрат. Әлеге мисалны алга таба тапкырлаучыларга таркатабыз. Моның өчен безгә квадратлар аермасы формуласы ярдәмгә килә. 9 ул 3-ның квадраты минус m минус 2n-ның квадраты. Димәк, 3 минус m плюс 2n 3 плюс m минус 2n. Әлеге аңлатманы тапкырлаучыларга таркаттык. Бүгенге дәрестә без бөтен аңлатмаларны тапкырлаучыларга таркатуны карадык. Шуның белән теория өлеше тәмам. Киләсе практик өлешкә кадәр. Сау булыгыз.